Faizavi менә күпләр белми дип уйлыйм. Кул Шәриф мәчетенең борынгы тарихи урыны кайда булган? Менә ул кызык нәрсә. Безне дә кызыксындыр. Без бит Казан Кремлендә казу эшләрен башлап җибәрдек 1994 елда. 95 елда шундый проблема дип әйтеп булмый инде аны Кул Шәриф мәчетен торгызу турында сүз кузгалды. Һәм аның чын урыны кая булган соң? Бәлки шул урында гына аны торгызып куергадыр, бәлки башка урын сайларгадыр формасында инде. Һәм без аның урынын эзли башладык. 94 елда әле Африт Хасанович исән иде, шул елны үлеп китте ул. Аның да күңелендә шул булган икән, Кул Шәриф мәчетенең урыны табып булмасмы дип. Һәм ул бер урынны күрсәтеп калдырды. Biz урынны бик яраттык, менә бу мантык ягыннан чыннан да шунда булырга мөмкин дип уйладык без. Благовещение соборы бар бит. Благовещение соборы янында бакча бар, сквер. Менә шул сквер урыны Казан Кремленең иң биек урыны. Әле ул 16 гасырда мондай биек биналар булмаган бит. Әгәр дә шунда инде Кул Шәриф мәчетен төзеп куйсаң, ул бүтән җиргә бистә халкына да күренеп торачак дип уйладык инде без. Һәм шул тирәдә раскоп салып, казу эшләрен башлап җибәрдек без 95 елда. 95 елда. Һәм бераз күңелебез төште, чөнки 2-3 нигә тапкыр штык дип йөртәбез инде. 40, 50, 60 сантиметр тирәнлеккә төшкәч, анда кирпичтән салынган бина эзләре килеп чыкты. Без аны 18 гасыр дип санадык инде, чыннан да шулай, 18 гасыр, 19 гасырның беренче яртысында да торгандыр әле. Безнең күңелебез төште, әмма ләкин бер башланган эшне ташлап калдырга ярамый. 18 гасыр дип ул раскопны алып барырга кирәк. Теге материк дип йөртәбез инде, кызыл балчыклы җиргә тикле. Казыйбыз, Аллаһка шөкер. Менә шушы кирпич бинаның астында килеп чыкты таш бина. Аның бер өлеше астында, икенче өлеше хәтта кирпич бинаның шигеннән чыгып, үзегенә яхшы гына сакланып калган. Әмма ләкин без аны бөтенләй казып бетерә алмадык. Ни өчен дисәң, ул скверның чикләреннән чыга, анда машиналар йөри торган юл, ул юлны асфальт белән капланган инде, аны ватарга ярамый дип әйттеләр, чөнки янгын сөндерү машиналары килә һәм башкалар. Шулай итеп, без шушы җирне казып, хәтта ул Кул Шәриф мәчетенең, без шулай дип уйладык инде аны, Кул Шәриф мәчетенең астында хәтта монголларга кадәр барырга килгән катламда таптык. Табылдыклар кызык кына булды. Менә шушы таштан ясалган төзелгән бинаны 16 гасырның икенче яртысы белән билгеләп куйдык без. Аннан соң казу эшен без дәвам иттек. Шушы бу якка, көньякка казырга ярамый. Асфальт, әйме теге якка, төньяк, көнчыкка таба казыдык. Ул анда стеналары юк иде. Ташны алганнар, менә хәзер президент аппараты бар бит, 9-нчы бина дип йөртәләр аны, 9-нчы корпус. Шул бина 1841 елда төзелә, менә шул йортны төзегәндә инде аның ташларын алып бетергәннәр. Әмма ләкин нигезе сакланып калган, не формада, анда теге таш нигезнең астындагы грунтны ныгыту өчен агач казыклар кагып куйганнар. Менә шул казыкларның изләре бар. Ул стена формасында менә 60-70 сантиметр киңлектә шулай бара ул. Аның ягъни менә бу көнчыгыш яктан Кул Шәриф мәчетенең почмагында таптык дип әйтергә була. Кызганычка каршы безгә мөмкинлек булмады инде аны Кул Шәриф мәчетен бераз күтәреп, менә шул ташны экскурсантларга күрсәтергә бик теләгән идек. Аның хәтта проекты сакланып калган микән, Мәскәү
реставраторларымында келген, шуны карарга, о, бу кызык нәрсә булачак дип, үзләре хәтта бушка шундый проектның теге караламасын ясап та куйганнар иде. Без бик шатланган идек инде. Әмма ләкин рөхсәт булмагач, аны күмеп куйдык. Хәзер бурында һәйкәл бит. Хәзер менә шул бакчада бит инде безнең рус һәм татар архитекторларына багышланган һәйкәл тора. Шул һәйкәлдән менә бу көньякка аз гына китеп, бер 10 метр шул җирдә аның урыны. Әйтергә кирәк, һәйкәл дә шул урында булгандыр, чөнки бөтен җирдә сакланмаган Кол-Шәриф мәчетенең, без Кол-Шәриф мәчете дип йөртә торган бина, бит инде төрле эшләр булган, әйтәм бит, кирпичтән бина төзеп куйганнар, башка төрле биналарда табылган иделәрдә. Экскурсовлар булдырып әйтәсезме? Әмма аның нитергә була, менә реконструкциясын ясарга була ул Кол-Шәриф мәчетенең нигезендә дә. Вот аның бит ориентациясы барыбер теге урыслар төзегән, алар бит теге якка да, бу якка да каратып куярга мөмкин йортны, ә безнеке кыйблага карап булырга тиеш. Менә бу шул яктан да кызык инде. Без уйладык, бу Кол-Шәриф мәчетенең нигезе булырга тиеш, чөнки башка урыннарда андый зур бина юк. Без бит инде ярыйсы гына тикшердек. Теге хәзерге Спас манарасы торган урын, аннан бераз төньяктарак урыннар, алар инде рус чорында үзләштерелә башлаган. Казан ханлыгы чорындагы территориясе Кремльнең безгә билгеле, якынча 10 гектар ул. Менә бу иң уңайлы урын инде. Киләчәктә без уйлыйбыз, менә минем дә теләгем бар инде, бәлки яңадан казып ул урынны, шул хәрабәләрне чыгарырга, һәм Казан Кремльнең теге баш архитекторы Рөстәм Зәбиров моны хуплый, минем белән сөйләшкәнем бар. Ул үзе дә шул хакта уйлап йөри икән. Әйдәгез, Кол-Шәриф казып алыйк әле шул тирәләрне ди. Аның өчен теге югары түрәләрдән рөхсәт кенә алырга кирәк. Рәхмәт, казу эшендә катнашырга безне чакырсыз. Әлбәттә. Рәхмәт, мәгълүмат өчен. Рәхмәт.